Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Имущество уходит на реализацию. После реализации денежные средства распределяются в счет погашения задолженности. Милік пулға олына. Суд приставлары коммуналь хизмәтләр үшін бурышлыларға рейд үткәрді. Йөк машинасының артык йөкләнеше асфальтны боза. Шуңа күрә белгечләр аларның хәрәкәтен җентекләп күзәтәләр. Үлчәү контролендә үлчәүсез узган. Әлмәттә йөк ташу өлкәсендә югары дәрәҗәдәге коррупция эшен тикшерү дәвам итә. Миңа бик ошый, яңа дусларны таптым. Бик шәпмен дә. Сәләтле балалар. Ознакайның лагерендә 3-нче смена сәләт Ознакай аланы буларак ачылды. Суд приставлары коммуналь хезмәтләр өчен бурычларга рейд үткәрделәр. Ул 10 күп фатирлы йортка кагылды. Безнең төшерү төркеме белгечләрдән җыю процедурасы ничек барганын, милектән нәрсә алынырга мөмкин икәнен белеп кайтты. Тулырак Алса Әхмәтҗанов материалында. Коммуналь хезмәтләр өчен бурычларны барлау рейды федераль суд приставлары хезмәте хезмәткәрләренең даими эше. Бу кичтәдә улар тора коммуналь хуҗалык бурычлылары исемлеге буенча киттеләр. Планда 10 күп фатирлы йортларда яшәүче бурычларны узу. Беренче адрес Нефтьчеләр урамындагы 27-нче йорт. Анда 150 мең сум җыелган бурычлы бер фатир хуҗасы яши. Ишекне хатын-кыз ачты. Билгеле булганча, ул фатир хуҗасы. Суд приставлары вәкилләренең нигә коммуналь хезмәтләр өчен түләмисез дигән сорауына ул төгәл җавап бирә алмады. Бурычны әзәзләп түли башлаганга өстәде. Суд приставлары федераль хезмәте хезмәткәрләре Хуҗабикәнең телевизорына опись ясады. Это моя собственность. Закройте дверь, пожалуйста. Суд приставлары вәкилләре әйтүенчә, милекне теркәү ул бурычны түләүнең бер усулы булып тора. Опись ясаганнан соң бурыч түләнми икән, әлеге милек акчасы бурычны түләүгә китә. Мы представляемся, говорим, что... Без үзебез белән иңелек таныштырабыз. Сезнең бурычыгыз бар дип әйтәбез. Әйтик, торак коммуналь хезмәтләр буенча. Нинди сума җыелганын хәбәр итәбез. Кайчан түләргә уйлыйсыз дип сорыйбыз. Әгәр дә алар мин аны түләмим дисә, без милекне кулга алу турында акт төзи башлыйбыз. Әгәр бурычлы кешенең транспорты бар икән, ул мөлкәтне алуыбызга документ язабыз. То накладываем арест на транспортное средство. Суд приставлары хезмәткәрләре закон кысаларында эш итәләр. Башта бурычлыларга хәбәр итәләр, аннары милек исемлегенә чыгалар. Даими рейдларның максат бурычны түләтүгә ирешү, кешене түбәсеннән мәхрүм итү түгел. Многие начинают выплачивать. После ареста имущества начинаются выплаты. Кто-то сразу оплачивает на месте. Күпләр милекне кулга алганнан соң түли башлый. Кемдер шунда ук түли, кемдер бер ай эчендә. Түләмәсәләр, милек сатуга китә. Сатудан соң акча бурычны түләү исәбенә билгеләнә. Имущество уходит на реализацию. После реализации денежные средства распределяются в счет погашения задолженности. Күрше 29-нчы йортта бер бурычлы яши, ләкин монда ишекне ачучы булмады. Суд приставлары тиешле акт рәсмиләштерделәр һәм бурычларны җайга салу яки ведомство белән элемтәгә керү кирәклеге турында хәбәрне ишегенә алып калдырдылар. Белгечләр искәртеп үтә, бурыч булганда конфликтка килмәү яхшырак. Бурычны реструктуризацияләү өчен идарәче компаниягә түләү графигын килештерү өчен суд приставлары хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Алса Әхмәтҗанов, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә йөк ташу өлкәсендә югары дәрәҗәдәге коррупция эшен тикшерү дәвам итә. Җирле транспорт компаниясе директорын дәүләт учреждениесенең җитәкчеләренә аеруча зур күләмдә ришвәт бирүдә гаеплиләр. Судта билгеле булганча, бизнесмен чиновникларга шәхси куллану өчен премиум автомобиль биргән. Алар үз чиратында бу бүлеккә җавап итеп, оешманың йөк машиналарын үлчәү контролендә туктатмаска тиеш була. Суд залыннан тулырак Алса Әхмәтҗанов материалында. Татарстан юлларында үлчәү контроле катгый процедура. Йөк машинасының артык йөкләнеше асфальтны боза. Шуңа күрә белгечләр аларның хәрәкәтен җентекләп күзәтәләр. Ләкин нәтиҗәдә республиканың үлчәү постларында бер Әлмәт компаниясе машиналары өчен озак вакыт бары тик яшел ут яна. Сообщается, что судебное заседание проводится в открытом режиме, присутствуют средства массовой информации. Суд утырышы материаллары буенча компаниянең директорында җинаять нияте 2024 елның язында өлгергән. Оешманың кирәгеннән артык авыр машиналары йөк ташуны комачауламас өчен, аларны трассада туктатмаска һәм иң мөһиме предприятиегә артык йөк өчен меңнәрчә штрафлар китермәскә дип бизнесмен Әлмәттә авырлыкны контрольдә тоту бүлеге башлыклары белән үзенә уңай килешү төзи. 2024 елның мартында ул аларга яңа люкс класслы танк 500 маркалы машина бирә. А именно при представлении в пользование и нового имущества автомобиля и марки модели GM Tank 500.
Җинаять хукукында башкаларның машинасында бушлай йөрү законсыз милек белән куллануга керә. Тикшерү ачыкланганча, гаепләнүче үз гамәлләренең законсызлыгын аңлап, турыдан-туры ниятләп эш иткән. Судта гаепләнүче үз гаебен өлешчә танды. Считаем, что ущерб завышен ввиду того, что организация, которая, получается, делала оценку, она является коммерческой организацией по извлечению прибыли от сдачи в аренду автомобиля. Они в своих справках прям так и указывают. Суд утырышына чакырылган 3 шахидның берсе генә килгән иде. Ул гаепләнүче экс-җитәкченең кул астында эшләгән менеджер булып чыкты. Как вот руководитель на тот период 2024 года, как характеризуете? Ну, как руководитель положительный. Он процессами в коллективе всегда интересовался. То, что успевает, что не может, где-то как-то что-то пытался подсказать. Хәзер компания директоры 2025 елдан җәза үтә. Бүген судта шул елдагы җинаять эше карала. Ләкин моңа кадәр билгеле булмаган яңа фактлар килеп чыкканга күрә суд утырышлары дәвам итә. Алсу Ахмәтҗанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Телебезне, гореф-гадәтләрне, динебезне үз эченә алган меңнәрчә еллык мәдәниятебезне күз карасыдай саклап, киләсе буыннарга җиткерү татарларның бурычы һәм максаты булырга тиеш. Бу һәм башка мөһим темаларны Бөтендөнья татар конгрессының Татарстан Республикасы Көньяк-Көнчыгыш зонасы территориаль бүлекчәләре җитәкчеләренең күчмә утырышында кузгаттылар. Очрашу Кечүчәт авылындагы Ризатин Фәхретдиннең мемориаль музеенда башланды. Анда безнең төрле төркемдә булып кайтты. Һәр аебыз, һәр көнебез нәрсә белән исәпләнә? Ризатин Фәхретдин мемориаль музее директоры Диләрә Гыймранова делегатлар өчен заллар буйлап экскурсия уздырды һәм уникаль экспозицияләр белән таныштырды. Галимнең һәм аның гаиләсенең шәхси әйберләре, тормышы һәм хезмәтләр турында истәлекләрне кадерләп саклаучы архив документлар җыелучыларда аеруча зур кызыксыну уятты. Экскурсия барышында Фәхретдин мирасы нигезендә гаиләләрдә тәрбия эше алып бару мәсьәләләре дә кузгатылды. Менә бу шәҗәрә мин сезгә әйткән, уң ягы әтинеке, сул ягы әтинеке, әнинеке, һәммәдә алар гаилә кырдылар. Әти белән әни, бәрәкәт тамгасы әни ягыннан, бәрәкәт тамгасы әти ягыннан. Монда әби белән бабай әти ягыннан, монда әби белән бабай әни ягыннан. Һәммәдә алар барысы бергә шушы гаиләнең тәэмин итә. Утырыш барышында республиканың 8 районыннан килгән катнашчылар Әлмәт бүлекчәсе эшчәнлеге, районда милли хәрәкәтнең торышы турында фикер алыштылар. Киләчәктә конгресс дәрәҗәсендә хәл итү өчен актуаль булган җирле проблемаларны ачыкладылар. Безнең максатыбыз Әлмәт җирлегендә татар милләтенең телен, гореф-гадәтләрен, традицияләрен саклап калуда нинди эшләр башкарыла, нинди сораулар, нинди проблемалар бар, шуны белү, өйрәнү. Һәм шул ук вакытта без 8 районнан килгән һәр җитәкчене тыңлаячакбыз, аларның фикерләрен ишетәчәкбез. Бүгенге катлаулы чорда, глобализация, урбанизация чорында без үзебезнең милләтләребезне, үзебезнең татар халкын ничек саклап калырга тиеш. Моның өчен бүген нәрсә эшләргә кирәк? Үзебезнең Татарстан җитәкчелегенә, милли хәрәкәт җитәкчеләренә нәрсәләрне җиткерергә кирәк? Безнең бүгенге сөйләшүләребез, әңгәмәләребез шушы турыда булачак. Моннан тыш катнашчылар милләтнең мәдәни кодын саклап калу һәм аны яшьләргә тапшыру өчен урыннарда эшне нәтиҗәле оештыру турында фикер алышты. Тел мөхитенә ярдәм итү, онытылган йолаларны торгызу һәм үсеп килүче буыны туган як тарихын өйрәнүгә җәлеп итү буенча конкрет адымнар турында фикер алыштылар. Эшлекле программа Әлмәт иҗат үзәгендә, аннары Габдрахман авылында дәвам итте. Ознакайның солнышкы кояшкай балалар сәламәтләндерү һәм ял лагерендә 3нче смена Ознакай сәләт аланы буларак ачылды. Сәләт ул белемгә, интеллектуаль һәм иҗади үсешкә омтылучы талантлы балаларны һәм яшьләрне берләштерә. Ул дәүләт учреждениесендә шулай ук белем бирү, мәдәният һәм оештыру бүлекчәләренең тармакланган системасында үз эшенә ала. Бу агым 1994 елның җәендә Арчада барлыкка килгән. Төп максаты Татарстан һәм татарлар күпләп яшәгән төбәкләрнең сәләтле балаларын һәм яшьләрен ачыклау, аларга ярдәм итү һәм үстерү, шулай ук аларның шәхси, интеллектуаль һәм иҗади үсешенә булышлык итүче мөхит булдыру. Сәләт Ознакай аланын ачу тантанасында безнең төркемдә булып кайтты. Мин сәлкеш. Менә шундый сүзләр язылган сары футболкалар кигән 65 егет һәм кыз бүген яңа сменаны башлап җибәрде. Әлеге сменаның үзенчәлекләреннән берсе алар биредә татар теленә өйрәнәчәк. Ял итүчеләр арасында Солтания Баянова да бар. Ул Ознакайның 5нче мәктәбе укучысы. Сәләтне көтеп алам, монда бик рәхәт ди.
Сәләт азнакайда мин икенче тапкыр, монда миңа бик ошый. Яңа дусларны таптым. Бик шәп монда. Азнакай сәләт аланы оешуга быел 20 ел тулган. Әлеге сменада ял итәргә балалар Аксубай, Биектау, Балтач районнарыннан, Әлмәт, Казан шәһәрләреннән дә килгән. Мин сәләттә инде 5-нче ел, 21-нче елдан башта имәнгә алына, аннары тел, галәм, рухият һәм хәзер инде менә Азнакайга да килеп җиттем. Миңа бик ошый монда. Сәләт ул мине кешеләре белән, үз мөхите белән тарта. Ул миңа бик якын. Мин инглиз теле олимпиадаларын язам һәм җәмгыять белеме. Мин бик яратам. Менә татар теленнән максималь балл алдым Огадан. Аслан Миргаязов шулай ук Казан шәһәреннән 2021 елдан алып сәләт белән бергә атлый. Миңа монда бик ошый. Дәресләр, остаханәләр, презентацияга әзерләнү, биюгә әзерләнү. Шулай ук әйдәманнар, баш җитәкләребез, директорыбыз, остазларыбыз, алар безне бик күп нәрсәгә өйрәтәләр, безгә, безнең өчен үрнәк булып торалар. Татар теленә өйрәтәләр инде әлбәттә. Безне камилләштерәләр. Миңа Азнакайда әлегә бик рәхәт. Алга таба да шулай булыр дип өметләнәм. Биредә балалар ялы өчен уңайлы шартлар булдырылган. База территориясендә спорт мәйданчыклары, актлар залы каралган. Сменаның үсеш программасы медиа һәм сәнгать темасы кысаларында уза. 1994 елда 80 бала белән без беренче тапкыр сәләт аланына юл тоткан идек. Арча районына. Шуннан башланган безнең бу хәрәкәт. Хәзер инде вакытта 26 меңнән артык баланы берләштергән сәләт дөньясы. Җәй айларында 25 сменадан артык балаларны җыйган сменалар уздырабыз. Биләр җирлегендә безнең тарихи җирлегебездә 5тән артык форум уза. 800 бала килә ул форумнарга. Әлеге сменаның үзенчәлеге дә шунда. Алда балаларны матур сәяхәт көтә. 5 июль көнне алар Биләргә юл алачак. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Җәй балалар өчен каникуллар гына түгел, яңа гаҗәеп ачышлар вакытыда. Ялны төрләндерергә дә төрлечә була. Кайберәүләр спортны сайлый, кайберәүләр үзләрен телеэфир тудыручылар ролендә сынап карый. Шулай Луч телекомпаниясенә Океан знаний мәктәбе тәрбияләнүчеләре кунакка килде. Балалар телевидениебезнең иң серле почмакларына күз салды, хәтта үзләренең беренче профессиональ сюжетларын да ясый алды. Ләйсән Галиева дәвам итә. Мы уже побывали в архиве и в телестудии телекомпании «Луч Альметьевск». Бу балалар өчен телевидение серләре ишек төбеннән үк башланды. Алар телекомпания диварларында шәһәр тапшыруларының ничек барлыкка килгәнен белде. Кадр артында көн саен күпме кеше хезмәт итүенә гаҗәпләнде. Яшь кунакларда аеруча телекомпания архивы зур хис тудырды. Держите же, тяжелая, да? Попробуйте тоже подержать. Можете прям посмотреть на объектив, да? Ләкин тарихны читтән карау бер, иң кызыгы төшерү студиясендә башланды. Монда инде гадәткә әверелгәнчә һәр бала үзен алып баручы ролендә сынап карый алды. Всем привет! Сегодня прогноз погоды. Сегодня очень сильный дождь, а настроение классное. Прекрасно, вот отлично. Киләчәк экран йолдызлары яңалыклар укыды, һава торышын алып барды, туган көн ияләрен экран аша котлады. Бер-берсеннән интервью алды. Скажите, пожалуйста, вам понравилась наша экскурсия? Мне очень понравилась экскурсия в телекомпании «Луч». Мы побывали в архиве телекомпании, побывали в студии, узнали очень много интересного. В архиве узнали, как записываются новости, как раньше записывались, как сейчас записываются. Увидели настоящую легендарную, так скажем, вещь, на которую снималась раньше вся эта красота. Шул ук вакытта балалар Луч коллективы, операторлар, монтаж режиссерлары һәм редакторлар белән танышты. Алар исә профессиональ серләре белән уртаклашты. Яздыру студиясендә телекомпания кунаклары үзләренең киләчәк сюжеты өчен текст укыды.
ту сторону экрана. Мы поняли, что каждая секунда в эфире – это результат работы целой команды. Алган билимнәрне ныгытуга интерактив викторина ярдәм итте. Ул өчен телевизион уен шоу кебек медиа эше турында катлаулы сораулар белән үтте. Истәлеккә балалар үзләренең шәхси сюжетын күрә алды. Лейсан Галиева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.